1994 елның 21 октябрендә Алабуга үзәк китапханәсендә күп санлы укучылар соравы буенча татар әдәбияты бүлеге ачыла. Аны китапханәчеләр Галимова Алсу белән Валиева Эльвира ачып җибәрә. Татар телендә кызыклы чаралар, әдәби-музыкаль кичәләр, рәсми шәхесләр белән очрашулар үткәрелә. Бүгенге көндә татар һәм туган як турындагы әдәбият бүлеге танылган язучыларны үзендә җылы кабул итә. Бездә кунакта Татарстан язучылар берлеге әгъзасы Факил Сафин, Әлфия Сиддикова, Сирин Якупова, Әхәд Мушинский, Марат Закиров, Рәдиф Сәгъди, Фәүзия Бәйрәмова, Айгөл Ахмангалиева, Нәбирә Гыймаддинова, Фуат Садриев, Данил Салихов кунак булды. Без Алабугада яшәп иҗат итүче язучылар белән дә һәр вакыт тыгыз элемтәдә. Китапханәчеләр шәһәр күләмендә оештырылган чараларда актив катнаша. Алабуга үзәкләштерелгән китапханәләр системасы директоры Юлия Владимир кызы Нәҗипова тәкъдиме белән 2020 ел Таҗик Гәзәт елы дип игълан ителде. Гәзәт елын ачу тантанасында драматург гунагы Гүзәл Гыйзатова һәм филология фәннәре докторы Фуат Галимуллин катнашты. Куйган максатларыбыз, эшлисе эшләребез әле алда. Китапханәдә очрашуга көтеп калабыз.